и рады зашить мои алмазы. Буду и реками Чаваш челги бурчухне тенже путмейнде. Кодам умелись, истяну И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле. Исәнмесез, сіз Татарстан 24 каналында туған тел тапшуын қарайсыз. Сізнің білән мен Гүлүсә Сыңғатуллина. Бүгінгі тапшу татарларда дини білім, дини тәрбие, мәдрәсәләр аша дөньяви білімге ашылған юллар, 19-20 йөздә мәдрәсәләр эшчәнлеге, бүгінгі көндә дини уку йортларының юнәлеше хакында. Болгарлар һәм татарлар элек-электән белемгә омтылган. Һәр шәһәрдә һәм авылда мәчетләр каршында башлангыч белем бирүче мәктәп һәм урта белем бирүче мәдрәсәләр эшләп килгән. Аларда төп игътибар ислам дине тәгълиматы өйрәнүгә бирелгән. Тик дөньяви белем дә читләтеп үтелмәгән. Мәдрәсәдә шәкертләргә ислам дине тәгълиматы белән бер рәттән математика, география, тарих, астрономия, медицина укытылган. Болгарларда ире мәгърифәт үзәкләре булып, Биләр, Болгар, Суар шәһәрләре танылган. Аларда мәктәпләр һәм мәдрәсәләр гөрләп торган, күренекле галимнәр белем биргән. Татар җәмәгатьчелегендә дөньяви белем алуга таба җитди борылыш 19 гасыр азагында күзәтелә. Элекке уку-укыту алымнарына күнеккән мәдрәсәләр шактый үзгәртелә. Дөньяви белем бирүне алга сөрүчеләр Әхмәт һәм Гани Хусәйновлар, Закир һәм Шакир Рәмиевләр, фабрикант Акчуриннар, Үтәмешевлар, Азимовлар кебек зур сәнәгатьчеләр. Алар мәчетләр төзүгә, мәктәпләр, мәдрәсәләр ачуга үзләреннән зур өлеш керткәннәр, дистәләгән уку йортларын үз акчаларына яшәткәннәр, аеруча сәләтле шәкертләрне чит ил уку йортларына югары белем, тәҗрибә туплау өчен җибәргәннәр. 19 гасыр азагы 20 йөз башында белемгә ихтыяҗ шактый арта. 1905 елда бер Казан губернасында гына да мәктәп һәм мәдрәсәләр саны 845 була. Аларда 54549 укучы белем ала. Алга таба уку йортларының саны артканнан арта гына бара. Тик соңрак билгеле тарихи фактлар йогынтысында гөрләп эшләп килүче мәдрәсәләрнең күпләп ябылуы күзәтелә. Ул заманда яңалыкка, тирән белем бирүгә омтылган мәдрәсәләрне барлык. Казанның Мөхәммәдия мәдрәсәсе. Аңа 1882 елда татар дин эшлеклесе Галимҗан Баруди тарафыннан нигез салына. Ул 1918 елга кадәр 36 ел дәвамында җәдиди уку йорты булып эшли. Мәдрәсәдә 20 гасыр башында рус теле, арифметика, матур язу, рәсем, хисап, география, физика, тарих, этика, гигиена, юриспруденция, метрика, риторика, психология, мантык, фәлсәфә, педагогика, гарәп теле, фарсы теле һәм башка фәннәр укытыла. Уку йортында рус телен өйрәнүгә гаять нык игътибар бирелгән. Шуңа да Мөхәммәдия мәдрәсәсен тәмамлаучылар рус мәдәниятен пропагандалауга зур өлеш керткәннәр, тәрҗемә эше белән актив шөгыльләнгәннәр. 1993 елда мәдрәсә янәдән ачыла. 1998 елда тарихи биналары кире кайтарыла. Бүгенге көндә Мөхәммәдия Татарстандагы мөселман уку йортлары арасында иң яхшыларыннан санала. Мәдрәсәнең бүгенгесе хакында киләсе сюжетта. Хәзерге көндә Мөхәммәдия мәдрәсәсендә 3 бүлек бар: көндезге бүлек, кичке бүлек һәм читтән торып уку бүлеге. Шу 3 бүлектә безнең 1200-гә якын укучыбыз белем ала. Көндезге бүлектә инде безнең күбрәк яшьләр, алар инде 9 һәм 11 классны укып бетереп килүче балалар. Алар безнең 240 кеше барлыгы 5 ел укыйлар. Инде мөмкин алар 3 елдан соң диплом алып чыгып китәргә, мөмкин инде 5 ел тулы курсны укып бетерергә мөмкиннәр. Инде кичке һәм читтән торып уку бүлекләрендә анда күбрәк эшче кешеләр, төрле җирләрдә эшләүчеләр, алар инде шушы дини белемнәрен үстерү, дини белемнәрен арттыру, ныгыту өчен килеп, шушында үзләренең буш вакытларында, дип әйтик, сессия вакытларында килеп белем алалар. Мөхәммәдия мәдрәсәсенең бүгенгесе никадәр тирән мәгънәгә ия булса, тарихы да гаҗәеп бай.
Бинасын 1901 елы кыяфәтенә кайтарып төзекләндергәннәр. Тарихи баскычлары, кирпеч диварлары, мичләре сакланып калган. Мөхәммәтҗан Галиев ул беренче дәрәҗәдәге купец булып, үзенең малына шушы Мөхәммәдия мәдрәсәсен сала. Һәм инде улы Галимҗан Баруди шушы әтисенең исеменә белән бәйләп мәдрәсәне Мөхәммәдия дип атала. Мөхәммәтҗан Мөхәммәдия дип атый. Һәм инде башта ул агач бина була. Соңыннан кешеләр, укучылар саны сыймый башлагачтан, инде ул вакытта укучылар саны 3000-дән артып китә. Инде 1901 елда менә бу 3 этажлы таш бинаны аякка бастыралар. Ул чорларда әлеге мәдрәсәнең популярлыгы ни белән бәйле соң? Мөхәммәдиядә дини белем белән бер рәттән дөньяви предметлар да бер тигез укытылган. Аны тәмамлап чыга алган шәкертләр укымышлы, тирән белемле кеше саналган. Элгәре бирдә уку вакыты 11 елга кадәр җиткән. Кызганыч, инкыйлаб вакытында мәдрәсә ябыла. Инде 1993 елда Валиулла хәзрәт Якупов мархум Мөхәммәдия мәдрәсәсен яңадан ачып җибәрү өстендә зур хезмәтләр куя. Әлбәттә, иң беренче шушы ук бинада ук башланмый, ул Ленин исемендәге мәдәният йортында башланып китә. Анда ул бүлмәләр арендовать итә дип әйтик инде. Соңыннан 95 елда гына бу Мөхәммәдия мәдрәсәсенең иске бинасы, шушы әвәлге бинасы бирелә мәдрәсәгә, һәм инде шушы төзәтелү белән, инде ремонт эшләре белән инде шушы дәрәҗәгә җиткерә. Әлхәмдүлилләһ, шөкер, хәзерге вакытта Мөхәммәдия мәдрәсәсе үз эшен дәвам итә. Ул инде безнең Россиядә гына түгел, инде калган якын көнчыгыш илләрендә дип әйтик, Средний Урта Азия илләрендә дә Мөхәммәдия мәдрәсәсен беләләр, гарәп илләрендә дә Мөхәммәдия мәдрәсәсен хәзерге көндә таныйлар, чөнки бездә укып бетергән укучылар, алар бөтен җирдә үзләрен таныта алалар һәм инде шушы Мөхәммәдия мәдрәсәсендә укулары белән горурланалар. Бүгенге көндә мәдрәсәдә белем алу бушлай. Җитәкчелек якын киләчәктә югары уку йорты статусын алу өчен тырышып йөри. Бирдә дәресләр иң әүвәл татар, аннары гарәп һәм рус телләрендә бара. Хәзерге көндә дини гыйлем алу, дини белем алу бик актуаль дип әйтәсем килә. Чөнки бөтен кеше дин турында сөйли. Әмма дә ләкин сөйләүләре нәрсәгә нигезләнгән? Сөйләүләре нигезләнгән имеш-мимешкә, тегеннән ишеткән, моннан ишеткән сүзләргә генә. Дин ул фольклор түгел. Дин фольклор түгел, халык авыз иҗаты түгел. Ул төп тегәл кануннарга нигезләнгән. Ул кануннарны белмичә торып, син дин хакында сөйли алмыйсың. Шул сәбәпле динне белер өчен, иң әүвәл динеңне белү өчен, шул ук вакытта ислам диненең нинди матур икәнлеген, гүзәллеген белү өчен, иң әүвәл аны асыл китаплардан, асыл нөсхәләрдән белергә кирәк. Мөхәммәдия мәдрәсәсе остазлары моны шәкертләренә беренче чыганаклардан җиткерә алалар. Хәзерге көндә кеше 10 ел мәктәптә укый, соңыннан институтта укый, барлыгын җыйсаң 20 ел укуга җитә. Әмма дә ләкин аның ул дөньяви белеме бар, дини белеме юк. Ул бер канатлы кош кебек. Ул очып китә алмый. Әгәр дә без инде менә шу дөньяви белемне һәм дини белемне бергә алып барсак, кеше тулы, камил бер кешегә әверелә. Шуның өчен, әлбәттә, дини гыйлем, ул рухийны, рух ягыннан үзебезне байыту өчен дә кирәк. Милли мәгариф системасында Оренбургтагы Хөсәйния мәдрәсәсе дә әһәмиятле урын биләгән. Анда 8 дини, 20 дөньяви предмет укытканнар. Мәдрәсә 1891 елда татар меценаты Әхмәт Хөсәйнов тырышлыгы белән ачыла. 1907-1908 уку елында Хөсәйниядә 310 шәкерт белем ала. Шәкертләргә Ризаотдин Фәхретдин, Сәгыйд Рәмиев, Муса Бигиев, Сәгыйд Сөнчәләй, Шәриф Камал, Фатих Кәрими кебек танылган шәхесләр белем бирә. Мәдрәсәне тәмамлаучылар арасында җәмәгать эшлеклеләре, шагыйрь язучылар, фән һәм мәдәният эшлеклеләре була. 30 ел эшләгәннән соң 1919 елда мәдрәсә ябыла һәм 70 елдан соң 1989 елны кабат ишекләрен ача.
Уфаның Жәдиди Ғалия мәдрәсәсе дә дан казана. Аңа 1906 елда укытучы, җәмәгать эшлеклесе, дин белгече Зияддин Камали тарафыннан нигез салына. Мәдрәсәдә татар, башкорт һәм башка төрки халыкларының каләм әһелләре, мәгариф, мәдәният хезмәткәрләре һәм башка өлкәдә танылган милләт-пәрвәрләрнең тулы бер буыны тәрбияләнә. 13 ел дәвамында уңышлы эшләп килгән мәдрәсә 1919 елда ир балалар мәктәбе итеп үзгәртелә. 2001 елда Уфа шәһәр советы карары белән мәдрәсә бинасы үзәк диния нәзарәтенә караган Россия Ислам университетына тапшырыла. Вятка губернасы Сарапул иясе Әгерҗе волости Ишбубуй авылында 1781 елда ачылган данлыклы Ишбубуй мәдрәсәсе турында әйтми калу мөмкин түгел. Әлеге уку йорты Идел буе һәм Урал алды халыкларының мәгърифәтендә зур урын биләгән. 1895 елдан мәдрәсәне Габдулла һәм Гобәйдулла бубыйлар җитәкли. Россиянең төрле почмакларыннан мәдрәсәгә укырга яшьләр килә. 1908 елда мәдрәсә каршында Россиядә беренче мөселман хатын-кызлары өчен класслар ачыла. Анда Мөхлисә бубый укыта. 20-нче гасыр башында биредә һәр ел сайын 500 шәкерт белем ала. Һәр атна сайын әдәби, фәнни кичәләр уздырыла. Мәдрәсәнең бай китапханәсе, махсус җиһазландырылган спорт мәйданчыгы була. Уку йорты дөньяви юл белән алга атлый. Кызганычка каршы 1911 елда Ишбубуй мәдрәсәсе ябыла. Бүгінгі көндә дә дини білім шактый актуаль. Республикада берничә дини уку йортлары эшләп килә. Аларда белем алган шәкертләр ислам фәннәре докторына кадәр үсеп җитә ала. Ислам дине белән бер рәттән әлбәттә дөньяви белем бирүгә дә басым ясала. Россия Ислам институтында да бу шулай. Безнең институт 1998 елда оешты. Бүгінгі көндә биредә 3 юнәлештә студентлар белем ала. Бу теология, журналистика һәм лингвистика юнәлешләре. Мин үзем татар теле һәм милли мәдәният кафедрасында укытучы буларак эшлим, доцент. Татар теле һәм мәдәнияте кафедрасы халкыбызның милли мирасын саклап калу өчен зур эш башкара. Дәреслекләр бастыра, студентлар белән укудан тыш чаралар оештыра, бәйгеләрдә катнаша. Бүгінгі көндә институтта 1000-нән артык студент белем ала. Әлбәттә, бу инде төрле формада укучыларны күздә тотып, дистанцион формада, аннан соң читтән торып, кичке бүлекләрдә дә безнең студентлар укый, һәм инде көндезге бүлектә, әйткәнемчә, шушы 3 юнәлештә студентлар белем ала. Институтның журналистика һәм теология бүлекләрендә уку бушлай. Лингвистика түләүле, тик бездә бәяләр чагыштырмача бик түбән, ди Гүзәл ханым. Россия Ислам институтының китапханәсе гаять бай. Әйтергә кирәк, гарәп китаплары сакланышы буенча ул Татарстанда гына түгел, Россиядә дә беренче китапханә. Бу китапханәне Сәгуд Гарәбстанның патшасы шәхсән үзе бүләк иткән. Безнең институт төрле яшьтәгеләр өчен, ни өчен булай өченки, әлбәттә, көндезге бүлектә безнең яшьләр күбрәк. Анда да әле өлкән кешеләрне дә очратабыз. Читтән торып һәм кичке бүлекләрдә инде өлкән буын укый, һәм алар менә шунысы игътибарга лайык, шунысы куанычлы. Яшьләрдән менә әле беренче курслардан да сорыйбыз. Берәр ай үткәч тәэсирләре турында уртаклашабыз. Алар гомумән без бик яхшы уку йортына эләккәнбез. Без бик шат моның өчен дип, менә шундый уңай матур җаваплар ишетәбез. Һәм моның өчен әлбәттә инде без шатланабыз. Россия Ислам институты күп теллелек яклы. Татар һәм рус телләреннән чит телләрне өйрәнү мөмкинлеге дә бар. Инглиз, гарәп, фарсы телләрен өйрәтүче махсус курсларда эшләп килә. Гырыф-гадәтләребез, халкыбыз тарихы, халкыбызның күренекле кешеләре турында да мәгълүматлар, әйтик, республикабыз, туган төбәгебез тарихы, менә буларга да игътибар итәбез. Чөнки телне өйрәнү булардан башка мөмкин түгел. Татар телен өйрәнүче кеше, ул читтән килгәнме, үз кешесеме? Әлбәттә, үз кеше читтән килүчеләр өчен бу яңалык булып тора. Безнең төбәк белән, безнең халык белән таныштыру булса, инде туган телне, татар телен туган тел буларак өйрәнүчеләр өчен бу белемнәрне тагын да камилләштерү, әйтик, студентларда шул рәвешчә милли горурлык уяту, бу бик кирәк нәрсә бүгенге көндә, дип исәпләйбез.
2017 елда Изге Бұлғар жерінде Бұлғар Ислам Академиясы ешіклерін ашты. Академияның нәқ менә Бұлғарда ашылуы шыраклы түгел. 922 елда Бұлғар дәулетінде Ислам дini қабыл етілі. Әлігі тарихи вақиға татар халқының рухи мәдәни үсішіне зур этәргіш ясый. Шуңа да Ислам Академиясының Бұлғарда ашылуы табиғи күрініш. Әлігі оқу ертінде негізде ислам дini құқықлары, ғараб тілі һәм әдәбияты оқытыла, Құр'ан сүрелері үйретілі, дәріслер ғараб тілінде алып барыла. 2020 елдан башлап Академия федераль дәулет юғары білім беру стандартлары бойынша теология юнәлішін үстірі. Россия Ислам институтына да тоқталып өтек. Аңа 1998 елда негіз салына. Әлігі институт Россияда ислам дini бойынша юғары білім беруші бірінші юғары оқу йорты болып санала. Ол юғары һәм урта профессиональ ислам оқыту йортлары үшін методик һәм методологик үзәк болып тұра. Ислам институтының төп мақсаты заман мусульман интеллигенциясын тәрбиелеу. Теология, тарих, хукук, тел, ислам иқтисады һәм башка өлкәләрдә белгечләр әзерләү. Бүгінгі күнде Россия Ислам институтында Россияның 30-дан артық регионынан һәм БДБ илләреннән 600-дән артық студент белем ала. Әлеге уку йортын тәмамлаучылар Россияның күп мәчетләрендә имам хатиблар булып хезмәт итә. Россия һәм БДБ илләренең ислам югары һәм урта һөнәри уку йортлары мөгаллимнәре булалар. Дини идарәләрдә, дәүләт, фәнни һәм эксперт оешмаларында эшлиләр. Татарстан Республикасында югарыда әйтеп үтелгәннәрдән кала да дини белем бирүче уку йортлары шактый. Ислам динен кабул итүгә 1000 ел исемендәге Казан югары мөселман мәдрәсәсе, Әл-Мәрҗани мәчете каршындагы Казан Ислам киллияте, Казанның Госмания урта белем бирү мәктәбе, Әлмәт шәһәрендә Ризаэддин Фәхреддин исемендәге Ислам мәдрәсәсе, Буа шәһәрендә урта һөнәри мөселман мәдрәсәсе, Яшаллыда Ак мәчет мәдрәсәсе һәм башкалар. Авыл мәктәпләрендә түгәрәкләр буларак, шулай ук авыл мәчетләрендә дә бүгенге көндә дин әхлак дәресләре укытыла. Әлеге дәресләр балаларны тәрбияләүдә һичшиксез мөһим чара. Әхлакленең күлмәге сәдәпле, үзе матур гадәтле диләр. Әхлак кануннарын аңына сеңдергән балаларга бу тормышта үз юлларын табу җиңелрәктер. Дини белем алып, дөньяви һөнәргә дә ия булып, бүген тормышын иҗат белән бәйләгән шәхесләр дә бар. Әминә Миндияр, яшь режиссер, тормышын сәхнә һәм театр белән бәйләргә уйлаган. Мин 1 класстан 9 класска кадәр Госмания мәдрәсәсендә укыдым. Ул Татарстанда бердән-бер дини һәм дөньяви белем бирә торган бердән-бер мәктәп. Анда безнең хисап дәресләре, химия, биология дәресләреннән бер рәттән Коръән уку дәресләре, гарәп теле дәресләре бирелә иде. Һәм 9 классны бетергәч, мин Мөхәммәдия мәдрәсәсенә укырга кердем. Анда 2008 елда кердем, 2013 елда бетердем. Мөхәммәдия мәдрәсәсендә дәресләр татар телендә, гарәп телендә һәм татар телендә бара иде. Әминә дини гаиләдә үскән бала. Әти-әнисе дә яшьли намазга басып, шәригать кушканча яшәүне маяк итеп алган. Мәдрәсәдә Әминә дингә генә түгел, телебезгә, мәдәниятебезгә карата да мәхәббәт тәрбияләделәр ди. Һәм менә безнең махсус безнең татар теле һәм әдәбият укытучысы мәдрәсәдә Флора Ханнанова. Флора Ханнанова ул бик күп безгә дингә, татар теленә, татар мәдәниятенә бик зур мәхәббәт хисе уятты Флора Ханнанова. Һәм ул безнең гелдә төрле выставкаларга, театрларга йөрттерә иде һәм шуннан соң инде минем махсус үземнеке театрга карата мәхәббәтем уянды. 3нче курста без Туфан абыйның Мулла спектаклен куйдык Мөхәммәдия мәдрәсәсендә шәкертләр белән. Аннан соң без шул ук Туфан абыйның Әниләр һәм бәбиләр спектаклен куйдык мәдрәсә кысаларында. Аннан соң Нигез ташлары спектакле. Мәдрәсәне тәмамлаганнан соң Әминә театр училищесына, Фәрит Бикчантаев курсына укырга керә. Анда 5 ел дәвамында белем ала. Иң мөһиме, театр дөньясы дингә каршы килми ди. Бу дингә берничек тә каршы килми, чөнки һәрбер эш алдыннан без дуга кылабыз, олылардан киңәшләр сорыйбыз. Бу очракта хәзрәтләрдән мин үземнең остазларыма бардым, мәдрәсә остазларыма бардым. Аннан соң очраган һәрбер хәзрәттән сорадым, бәйләнеп бирдем бөтенсенә күрәмнән ничек ул каршы килмиме, театр, ислам ничек ул. Һәм общий ответ даже безнең Рашида абыстай Исхакый, сез аны беләсез дә, урыны җәннәттә булсын. Безнең милләттән анабыз Рашида абыстайдан бер тапкыр кунакка баргач, мин 2нче курста укый идем театральныйда, әйтәм, менә мин укыйм, ничек сез әйтәсез,
каршы килмейме, мин гынах эшләмейме да. Ул әйтте, син намазларыңны вакытында укый аласыңмы, синең намазларыңа кумаша аламыймы? Мен әйтәм, юк. То есть гел дә бар перерывлар, нидә görün юк. Намазны укыйм, как бы вакытында. Ул әйтә, все, проблема юк. Дини белгечләрдән уңай җавап алганнан соң, Әминә тыныч күңел белән хыялына таба атлый. Тиздән Карис театрында аның спектакле дөнья күрәчәк. Яшь режиссерга иҗатында без дә уңышлар теләп калабыз. Татар халкы 1000 елдан артык ислам динендә. Гасырлар дәвамында ислам дине милләтнең рухи халәтен билгеләп кенә калмый. Ислам дине кануннары яшәешнең бөтен өлкәләрен, җәмгыять һәм гаилә мөнәсәбәтләрен, халыкның гырыф-гадәтләрен һәм йолаларын формалаштыра. Шуңа да дини тәрбия бирүче уку йортлары үз эшләрен дәвам итсен. Яңа шәкертләр, белгечләр тәрбияләсен. Алар милләтебезне, динебезне, телебезне саклаучы шәхесләр булып җитешсен дигән теләктә калабыз. Шушының белән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Бүгенге тапшыру татарларда дини белем, дини тәрбия, мәдрәсәләр аша дөньяви белемгә ачылган юллар, 19-20 йөздә мәдрәсәләр эшчәнлеге, бүгенге көндә дини уку йортларының юнәлеше хакында иде. Сез Татарстан 24 каналында туган тел тапшыруын карадыгыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр. Чуваш челги бурчухне тенже путмейнде. Кодаму мелис, истяму И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле.